Индирек өметләр быелгы эшке туризмга. Дөрестән дә соңгы елларда Россия халкында май бәйрәмнәрендә каядыр чыгып, барып кайтырга, күреп кайтырга, ял итеп кайтырга, ул бик матур традициягә әйләнгән иде инде. Быелгы май бәйрәмнәре моңа кадәр булган еллардан аерылып тормас дип уйлыйм. Чөнки менә статистика буенча безнең госкомитетта әйттеләр, бер кунакханәдә урын калмаган инде, барысы сатып алынып беткән дип. Ул әле былтыр белән чагыштырганда, былтыр бит 1 майдан 10 майга кадәр бөтен көннәр ял иде. Быел арасында эш көне булуга карамастан, менә шушындый нәтиҗә ул туризмны пандемиядан соң ничектер яңара күтәрелә баруының бер күрсәткече булып тора. Ләкин мин ул шул вакытта бусы май бәйрәмнәрендә. Инде киләчәккә менә бу җәйге сезонга генә андый ул кадәр оптимист була алмыйм дип әйтер идем, чөнки мөмкин булса берничә генә сан әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, һәр кеше, һәр семья үзе бит инде планлаштыра ялны, планлаштыра. Былтыр пандемия бетмәгән вакытта да планлаштырмаган семьялар 16% булган. Быелга менә статистика күрсәтә 32%. Һәр 3нче семья ялны үзенең быелгы җәйгә планлаштырмый. Бу бик матур күрсәткеч түгел туризм өчен. Аннан соң икенче бер күрсәткеч бар. Акча җитмәү. Ял итәргә акча кирәк бит. Акча җитмәү. Былтыр 37% кешегә